Түмен өлкәсе бойынша сәяхәтебез дәвам итә. Тубыл қаласы янында Қойшандыр Сібір ханлығының бош қаласы Искер болған орында Искер жиын деп есімленген фестиваль өзді. Біз оны сізге жеткірген едік енді, құрметлі тамашашыларыбыз. Бұл жерде барған түзілішлер, өзгерішлер, яңалықлар хақында бүгін сөйлербіз. Сөз Лесенна Садреддиноваға. Һәр сәяхәтебездә безне озатып йөрүчеләребез, әңгәмәдәшләребез бар. Шунсыз мөмкин дә түгел. Алар бит шул җирлектә, мөхиттә гомер итүчеләр. Халкының гадәтләре, яшәеше белән таныш. Бүген ул эшмәкәр Дамир Ибраһимов. Без аның белән Төмән өлкәсендә бик күп чакрымнар уздык. Үзе тумышы белән Башкортстанның Кызылкама районы Саузбаш авылыннан. Монда инде 2005 елдан гомер итә икән. Гаиләсе 2 баласы бар. Ә менә милли эшләргә башы белән чумарга ни итәргән соң? 2013 yıl onun bile tanıştım. Luisa benim canına bilen bu çağında olaydı. Mine tüzüğü İskır'da meşit dedi. Min o çağında Ali İskır'ın bir... No, işitken de bari İskır bari iken, no, ne medeci, kim bulgan, işte ninin Sibir Hanlı'nın başkalası iken derim bilmeydirim. O şunun karına kırıp, o sülep, meşit tüzüğü dedi. Şundan barıp koradım. Искер жеріне аяқ басуға, мәшет салырға ярдәм ету ниеті білән яши башлы ел. Қойбір кішілер оптарап сұрайлар, не оқшан көп мен едіп. Мейден көп, біткені жоқ, Аллаха тағаля беріп тұра. Ниетіне кіріп келеді. Әйе, шоңа. Үйім бар мен едім. Біздің мені мені кәшім бар, Рамил есімні. Оның біле ауылда солырбыз деп жүрідірек мәшет. Көресің насыбы шушында. Бүгінгә инде күп эш башкарылган. Без әлеге мәчет төзелеше белән Искер җыенына килгәч таныштық. Дамир безгә әйдәгез манарасына менек, анда бик матур манзара диюгә кузгалдық та. 8 катлы йорт бийеклегендәге, әле төзелеп тә бетмәгән, махсус баскычлары да булмаган манарага үрмәләве җиңел булмады. Ә шулай да... Ничек инде иң бийек нуктасына менеп карамыйсың? Булдырабыз, Алла бирсә. Ғажеп әпмәбіз мініп жеттік. Міне Искер жиыны, ғымымен Искер жері біздің үш түбінде кібік. Ескеткіш көрініш. Бір сөбір, бір сені гене жүрді. Әр қойсы елта бір этаж, екі этаж біз вет ұсақ түгіл. Көресіз нетенде елта башлаған әйі мә? 15 елі мә? Еуқ, мәчетіні біз сала башлаған 4 ел әлік кіне. Мында, мәсәлән, Александр Адамов, жерле археолог, ул безнең Казандагы археолог институты белән бәйле, бергә-бергә эшләр. Шуңа күрә монда Казан колында бар әзрәк ул катнашучыларында. Җылга материаллар безгә кирип бара, һәм планнар бар, аерым бер китапта чыгарылды торды. Бу Искер шәһәрлеге турында хезмәтләр мәгарәсендә чыкты. Шуңа күрә элек тә материалларны җыйганнар Искер шәһәрлегендә табылган материалларның бер төсе Финляндиядә саклана. Искер җиренең тагын бер кызыклы урыны ул аның музее. Монда инде билгеле казучылары алып барыла, өйрәнелә һәм җыела. Билгеле бу экспонатларны аерым җыючылары да бар. Иң мөһиме бу тарих һәм ул яш буынга җиткерелә. Хәзерге вакытта электәнрәк калган әйберләр көннән-көн әзәеп баралар. Нишенче елда тотындыгыз сез бу эшне? Менә музей җыярлык әйбер бит инде димәк сездә. Ну, әйе, бер карасаң шулай, иң беренче 2005 елны Баку шәһәрендә күреп алдым бер самовар. Ул самоварны аэропортта алып калдырып бирмәделәр. Национальное достояние Азербайджана дип. Мен әйтәм, ул Тулада эшләнгән, нәмешеп. Сезнең национальное достояние алар әтер бары ярамай, аңа уже 100 елдан артык, все. Ну, шуннан соң кайткач мен әйтәм, уйлап тордым да, самоварлар тоже көн сайын битеп бара. Дамир, менә иң борынгы самовар шушы дидегез сез. Әни өчен самовар, ул бит комганга шаган. Менә монда бар как раз тишеге самоварның бар менә.
Мене. Эй. Шундай форма дага, эй, мы тишеклер мене. Мен шундай форма, бул как раз самовар шлега дигдеш менден. Шуна мене шундай дигдеш. Димек бу шын напта самовар. Там 200 йыл бар, эй. 200. Билгеле элеге эйберлерне искер жыйыны вактында көрерге танышырга була. Келешеге бар бу жерлернең. Алар үткәнне хәтерли, саклый белә. Эсенә Садырдинова, татарлар, Төмән өлкәсе.